Исәнмесез, Яңа Гасыр каналында Татарстан хәбәрләре тапшыруы студияда Илгиз Шәкуров. Каршыяк полосага чыгу, җәяүлене бәрдерү, исерек килеш руль артына утыру 2022 елда Татарстанда үлемгә китергән юл транспорт һәлакәтләренең төп сәбәпләре шулардан гыйбарәт. Бу хакта республиканың хөкүмәт комиссиясе һәм Эчке эшләр министрлыгының уртак утырышында сөйләштеләр. Аны Рөстәм Миңнеханов уздырды. Җыелыш анализга да, тәнкыйтькә дә бай иде. Район башлыклары җаваплы оешмалар гына эшләп җиткерми түгел, алар үзләре үк юл кагыйдасын боза. Эчке эшләр министры Артем Хохорин аларның һәммәсен фаш итте. Кайсы районнар утырышта кызыл зонага эләкте? Кемнәргә бөтен республика алдында кисәтү ясадылар? Рания Абдрахманова репортаж. При общей положительной картине ситуация на дорогах достаточно неустойчивая. Соңгы 3 елда Татарстанда юл транспорт һәлакәтләрендә үлүчеләр саны кимесә дә, 2022дә 306 кешенең гомере юлда өзелгән. 19 районда авариядә һәлак булучылар арта. Нигездә фаҗигаләр федераль трассаларда була. Безусловно, есть области, где невозможно напрямую повлиять на само происшествие. Әлбәттә, һәр очракка да без йогынты ясый алмыйбыз. Әйтик, былтыр юлларда һәлак булган 306 кешенең 76-сы кеше факторы сәбәпле үлә. Машина йөртүче йоклап киткән, игътибарын читкә юнәлткән яки юлга җәяүле кинәт килеп чыккан. 2022 ел чын мәгънәсендә катлаулы иде дип бәяли министр. Ел дәвамында һәр айнан юл транспорт һәлакәтләрендә үлүчеләр саны 2021 ел белән чагыштырганда артыграк була. Татарстан районнарының 3тән бире имин һәм сыйфатлы юллар ил күләм проектының максатчан күрсәткечләрен уздыра. Әлки, Тукай һәм Югарыслан районнарында мондый хәл инде 2нче ел рәттән кабатлана. Аварияләрнең төп сәбәпләре алдагы машинаны узыр өчен каршыяк полосага чыгу, җәяүлене бәрдерү һәм исерек килеш руль артына утыру. Кемдер узам диеп чыга да уйлап бетермей, каршы килүче машинада бик кызу килгәнне. Күбесе юлдан төшәләр. Погода сәбәпле каратада, куар вакытында, яңгыр вакытында, туман вакытында безнең юл йөртүчеләр кызганычка каршы каршы юлга чыгара алганнан уйлап бетермиләр. Авариядә һәлак булган кешеләр саны арткан районнардан кызыл зонада Питрәш, Тәтеш, Биектау, Буа районнары. Буада күрсәткечләр 2 тапкыр зур. Район башлыгыннан аңлатуын таләп иттеләр. Количество погибших увеличилось. Һәлак булучылар артты. Барысы да бер урында түгел, төрле трассаларда, федераль һәм төбәк юлларында. Кайдадыр җәяүлене бәрдерделәр, кайдадыр каршыяк полосага чыгалар. Әмма республика җитәкчелеге бу җавап белән канәгать булмады. Монда ачыкланганча район башлыгы иминлек буенча муниципаль комиссия утырышларына гомумән үзе килеп тормый икән. Президент кисәтү ясады. Но ты в комиссии сам не принимаешь участие. Что усиливать? Да, Рустам Ты Гагаревич, мы сам не сильно работаешь. Кто у тебя будет работать? Начни с себя. И потом уже такие же требования. Это ко всем относится. Это наша работа. Я вот пришел на заседание, потому что это очень важный показатель. Желтые карточки тебе. Тәтеш районында исерек килеш рульгә утыручылар саны арткан, хәтта хакимият органнарында эшләүчеләр арасында да шундыйлар бар. О чем можно говорить, если в некоторых из перечисленных районов выявлен факт управления транспортом в состоянии опьянения? Кайбер районнарда эшләүчеләрнең исерек хәлдә транспорт белән идарә итү ачыкланды. Мисал өчен Тәтештә 2 җитәкче тоткарланды. Нурлат районында мәшгульлек үзәге директорын туктаталар. Бу вазифасына кадәр ул районның юл хәрәкәте иминлеге комиссиясе җитәкчесе дә булып торган. Әлкидәге комиссияның хәзерге җитәкчесе белән дә шулай ук була. Лениногорск районын үрнәк итеп китерделәр. 80 мең кешеле, 30 мең машиналы районда былтыр юл транспорт һәлакәтләре саны 2 тапкырга кимегән. Әле берничә ел элек кенә Лениногорский кызыл зонадагы районнарның берсе була. Утырышта исә бу юнәлештә иң нәтиҗәле эшләүче район буларак Лениногорскийга 1 миллион сумлык сертификат та тапшырылды. Юлларга хезмәт күрсәтү өчен оешма җитәкчеләрен, автомәктәп вәкилләрен тыңлыйбыз. Башка мондый очракларны булдырмау өчен карарлар кабул ителә һәм аларның үтәлеше контрольдә тотыла. Мәктәп автобусларына аерым игътибар бирелде. Эчке эшләр министры сүзләренә караганда, алар арасында төзексезләре күп. Әйтик, былтыр Нурлат районында мәктәп автобусының техник күзәтү документы булмаган, руле эшләмәгән. Әлбәттә, 2 мәктәп автобусының руль идарәсе төзексез булуы ачыкланган. В Тетюшском районе установлен вопиющий случай. Ноябрьдә Тәтештә искитмәле хәл булды. Мәктәп автобусы йөртүчесен исерек хәлдә балаларны алырга барганда туктаталар. Декабрьдә шул ук районнан Кремль чыршысына балаларны алып барган автобуста иминлек кайышлары эшләмәгән.
2022 елда Татарстанда юл транспорт хәрәкәтләре аеруча күп булган 167 урында цикләндерү эшләре башкарыла. Бер-берсенә каршы хәрәкәт итүче машина агымнары аерыла, җәяүлеләр юлны чыга торган урыннарга ясалма калкулыклар урнаштырыла, яктырткычлар куела. Мәктәп автобуслары йөри торган юллар норматив хәлгә китерелә. Өстәмә бурычларны Рөстәм Миңнеханов куйды. Четверть смертельных случаев связана с выездом на встречную полосу. Необходимо рассмотреть вопрос о новых формах профилактики таких правонарушений. Что касается пешеходов, садитесь, пожалуйста. Необходимо создать для них безопасные условия, особенно в темное время. Нам необходимо вот на местах, коллеги, главам, проводить разъяснительную работу с населением, особенно с пенсионерами, о использовании со светоотражателями одежды, если они в ночное время перемещаются. Это вопрос безопасности. Исерек машина йөртүчеләргә килгәндә, алар китереп чыгарган фаҗигаләр турында күбрәк сөйләргә кирәк, диде президент. Тулысынча җавап бирсеннәр. Гади кешеме ул, хөкүмәт вәкилеме, район башлыгымы, юлда йөрү кагыйдәләре барысы өчен дә бер. Рания Абдрахманова, Данил Филатов, Игорь Романов, Яңа Гасыр каналы. Ни өчен Чүпрәле районында халыктан сөт җыю бәясе кайбер башка районнардан аерыла? Моның сәбәпләрен авыл хуҗалыгы министрлыгы белгечләре ачыклый башлады. Бүген алар ветеринарлар белән берлектә әлеге берничә авылга барды. Биредә хуҗалыклардан сөтне литрын 23 сумнан кабул итәләр. Чүпрәленең сөт җыючылары арзанрак хактан алу сөтнең сыйфаты түбән булуга бәйле. Аңа су кушалар ди. Сыер асраучылар моны инкар итә. Кемнең хаклы икәнен белү өчен Казан белгечләре кабат сөтне анализга алды һәм район хакимиятендә киңәшмә уздырдылар. Нинди карарга килделәр? Бу хакта Инзилә Хөсәенова. Беренчедән карыйбыз вкус и запах дип әйтик. Казан белгечләре беренче булып Кече Чылны авылына килде. Биредә 400дән артык сыер асрыйлар. Сөт тапшыручылар чыннан да аңа су кушамы, сыйфат ягын инде бүген шуны белү өчен үрнәк алдылар. Нәтиҗәләр берничә көннән билгеле булачак. Экран частоты ясыйбыз, механический загрязнённость определяем. Вот шул показательләрдән тора инде сөтнең сыйфаты. Анализлар алдылар, бөтен халык белде, что иртәгә чыгалар анализ алырга, бөтен сөт бирүчеләр белде. Шунда да 10 кешедән бер 2 кешенекеме группада хар точно әйтәлмим, но может 12 кешедән булгандыр. 1-2 кешенең уже сөте начар иде, су күрсәтә иде. Хәтта ул уже белеп тора, что анарда анализ алалар. Белмәгән вакытта ничек була икән. Рамил Айзатовның хуҗалыгында бер сыеры бар. Сөтне литрын 23 сумнан тапшыралар. Бу акча чыгымнарны гына каплый. Кирем юк ди әлеге ир. Игенебез бәя, сат бетсәнебез бәя, шунарга күрә авыррак була инде, конечно. Әгәр бер тентен җирдә бер тигез булса, бер нинди хәсрәт булмый. Шул гына. Фермер Раил Камараев 22 сыер асрый, алар көнне 300 литр тирәсе сөт бирә. Фермер бу продукцияны арадашчы аша тапшырмый. Аны Раил Камараевтан сөт эшкәртүче оешма хезмәткәрләре килеп ала. Арадашчы хезмәте өчен түлисе булмагач, бераз югарырак бәядән литрын 26 сумнан тапшыра фермер. Безнең өйдән килеп алалар. Көндә лабораториягә анализ алалар. Безнең көндә лаборатория анализ итеп торасызлар. Шуннан күрә безнең качество зур. Бездә сулар ниләр кушылмый, антибиотикларны без сразу отделяем, антибиотик салынган сыерларны сразу айырабыз. Есть много разных, скажем так, причин, там, начиная от качества, заканчивая логистикой. Сөт тапшыручылар һәм аны җыючылар өчен алтын урталыкны табып буламы? Бу турыда махсус киңәшмәдә сөйләштеләр. Халык һәм фермерлар кыйммәтрәк бәядән җыюларын тели. Сөт эшкәртүчеләр безгә сыйфатлы продукция бирегез ди. Авыл хуҗалыгы министрлыгы вәкилләре исә тикшерүләрнең нәтиҗәсе турында сөйләде. Все-таки при качестве приемки молока Сөтнең сыйфаты соңгы 2 атна эчендә яхшырган, сөт үрнәкләрен алып тикшереп торуларның файдасы бар. Киләчәктә дә халыкны алдан кисәтмичә генә шундый анализлар алырга кирәк. Ел башыннан Чүпрәле районында 600 тапкыр сөт үрнәге алынган. Шуларның 100-нә су кушылганлыгы ачыклана. Яңа елда тыңган идек населениедан карарга, каждый йорттан инде ЛПХдан. Анда уже баштарак фальсификация теге не белән, су белән сөттә кушулар күбрәк иде. Соңгы вакытта менә 31-нче сынга карадык, анда уже әзәй бара. Халык аңлый, беләләр, что теге проверка бар. Нигә качество молоко яхшыра. Чүпрәле районы башлыгы Марат Гафаров сөт җыю бәясен күрше районнардагы кебек үк 24 сумга күтәрергә киңәш итте. Тик сөт җыючылардан без риза дигән сүз ишетелмәде. Димәк, әлегә Чүпрәледә халыктан сөтне литрын 23 сумнан җыячаклар. Чүпрәле районыннан Инзилә Хөсәенова, Рамзил Гарипов, Яңа Гасыр каналы.
Она капиталының күләме арта, дәүләт хезмәтләре биометрик мәгълүмат кертелә, элемтә операторларына штраф салачаклар. Бүген 1 февральдән илдә шундый яңалыклар көтелә. Алар турында тулырак Алия Сабирова. Бүгеннән социаль түләүләр индексацияләнә, ана капиталының күләме артачак. Беренче бала өчен 587 мең сумга кадәр, икенчесенә әгәр дә ул 2020 елның 1 гыйнварыннан соң туган булса, 775 мең сумга кадәр акча бирү каралган. Баланы карау буенча пособиенең минималь күләме 8,5 сумга кадәр җитәчәк. Бала тугач бер тапкыр бирелә торган матди ярдәм 23 мең сумга кадәр арта. Чернобыль атом электростанциясендәге аварияләр зыянын юк итүдә катнашкан кешеләргә 3,5 сумга кадәр. Дан орденының тулы кавалерларына, Советлар Союзы һәм Россия геройларына түләүләр күләме 83,5 сумга кадәр, хезмәт геройларына 61,5 сумга кадәр арта. Февральдән Россия халкы дәүләт хезмәтләре порталына үзенең йөзен һәм тавышын танытып та керә алачак. Мондый ысулдан бердәм биометрик системада теркәлгән кешеләрнең файдалану мөмкинлеге бар. Медицина социаль экспертизаны үткәрүгә ризалыкны электрон рәвештә дәүләт хезмәтләре порталы аша җибәрергә мөмкин. Түләнәсе салым турындагы мәгълүматны да яңаша алып булачак. Аның кагаз варианты моңарчы салым түләүче шәхси кабинетта теркәлмәгән булса бирелми иде. Бүгеннән исә салым турында хат алу өчен шәхси кабинетта теркәлергә кирәкми. Россия транспорт министрлыгы карары буенча йөк машиналары хуҗалары өчен Платон тарифы 30 тиенгә артачак. Бер чакрым өчен 2 сум 84 тиен түләргә кирәк булачак. Интернет начар эшләсә, элемтә операторларын штрафка тартачаклар. Юридик затларга 50 мең сумга кадәр түләргә кирәк булачак. Алия Сабирова, Яңа Гасыр каналы. Ришвәт биргәнегез яки алганыгыз бармы? Татарстанда яшәүче 3000 кешегә шундый сорау биргәннәр. Аларның яртысының бу кырын эштә катнашы булуы ачыкланган. Шулай да бу соңгы 12 елдагы иң түбән күрсәткеч ди коррупциягә каршы көрәшүчеләр. Әлеге тармак белгечләре бүген журналистлар белән очрашты. Алар әйтүенчә, сораштыруда катнашкан кешеләрнең 30%-ка якыны теге яки бу хәлдән чыгу өчен ришвәт бирергә әзер. Шул ук вакытта коррупция турында хәбәр итүче кешеләр 14%-ка арткан. 2015 елда алар хәзергедән 2 тапкыр азрак була. Ришвәтчелеккә каршы көрәштә масса күләм мәгълүмат чараларының да өлеше зур. Сораштыруда катнашучыларның 65% халыкка аңлату эшләре ярдәм итә дип саный. По мнению основной части опрошенных, Сораштырудан аңлашылганча, ришвәтчелекне киметү өчен законнарны кырысландыру мөһим. Анда катнашучыларның 43% керемнәр һәм чыгымнарны ныклы контрольдә тотарга, 3тән бире хукук саклау органнарының ришвәтчелеккә каршы туру буенча эшен яхшыртырга кирәк ди. Число преступлений – это не совсем показатель вот действительно истинного положения дела. Ришвәт белән бәйле җинаять эшләре санына карап, шуның кадәр ришвәтче бар икән дип уйлау дөрес түгел. Бу барыннан да бигрәк хукук саклау органнарының актив эшләү нәтиҗәсе. Уртача алганда Татарстанда елына коррупция белән бәйле 1000-гә якын җинаять ачыклана. Йөрергә куркыныч юллар, автобуслар җитмәү, мәктәпләрдә җылылык һәм су булмау. Гыйнвар аенда Татарстанлылар халык контроле хезмәтенә тагын нинди проблемалар турында язган. Бу хакта Реальное время интернет газетасыннан укыгыз. Бүген Фәрит Мөхәммәтшин Дәүләт Советының комитетлар башлыклары һәм алар каршында оешкан экспертлар советы рәисләре белән очрашты. 8 комитетның шундый советлары эшли. Алар арасында дәүләт һәм муниципаль хакимият вәкилләре дә, иҗтимагый оешма җитәкчеләре дә, фән эшлеклеләре дә бар. Әлеге белгечләр закон чыгару эшчәнлегенең нәтиҗәлелеген арттырырга ярдәм итәргә тиеш ди парламент башлыгы. Ул аларны халык белән даими элемтәдә торырга, төрле министрлыкларның утырышларында катнашырга чакырды. Шулай ук кабул ителгән яки кире кагылган закон проектларына бәя биреп, халыкка тәэсирен өйрәнергә кирәк диде Фәрит Мөхәммәтшин. Наверное, немного таких субъектов, которые вот такой формат взаимодействия нашли. И вот такая смычка, вот так организованная работа позволяет нам более уверенно принимать решения, полагаясь и на ваш огромный опыт, и практику, и то, что вы представляете широкий круг наших людей, которые доносят до всех избирателей, до всего населения нашей республики суть принятых решений парламентом Республики Татарстан. Бүген Казанда Идел буе округының хатын-кыз депутатлары стратегик сессиягә нәтиҗә ясады. Аларның эшендә Дәүләт Совет рәисе Фәрит Мөхәммәтшин катнашты. Идел буе төбәкләрендәге хатын-кыз депутатларны берләшеп эшләргә Татарстан парламентының мәрхәмәт милосердие берләшмәсе әгъзалары өндәгән. Ел дәвамында социаль юнәлештә үз тәкъдимнәрен туплап, закон чыгару органнарына җибәрәләр. Аларның ерак торак пунктларда яшәүчеләргә дарулар китерү турындагы кабул ителеп, хәзер инде федераль законга әйләнгән. Хәл итәсе мәсьәләләрдә шактый
мәсәлән, арфан авыруларын дәвалау өчен кыйммәтле даруларны алганда халыкка ярдәм кирәк. 6%лы гаилә ипотекасын бөтен ил буенча җәелдерергә тәкъдим итәләр. Шулай ук авыл җирлекләрендә яхшы яшәсеннәр өчен җитәрлек күләмдә финанслар кирәк ди хатын-кыз депутатлар. 22 ел буйлап барды. Без бөтен 13 регион белән дә эшне алып бардык. Һәрбер региондагы хатын-кыз депутатлар үзләренең инициативалары белән чыгыш ясадылар. 110 инициатива җыелды. Шушы инициатива федераль министрлыкларга җибәрелде, дәүләт думасына. Һәм шуннан җавапларны алып, без шундый таблица төзедек. Зародившись здесь, в Татарстане, сегодня можно с уверенностью сказать, что во всех субъектах Приморского федерального округа работа депутатской группы женщин серьезно активизировалась и выполняет очень важную, практически незаменимую роль в жизни не только парламентов, но и в жизни субъектов Российской Федерации. Лоиш районында үзебезнекеләргә ярдәм дигән волонтерлар хәрәкәте эшләп килә. Аның әгъзалары махсус хәрби операциядә катнашучы егетләргә кием салым тегә, маскировка япмаларын үрә. Башта бу эшне битараф булмаган кешеләр булышлыгы белән башкарсалар, хәзер ярдәм кирәк. Аларга тукыма җитми. Материаллар алу өчен иганәчеләрдән ярдәм көтәләр. Күмәк эшкә үз өлешеңне ничек кертергә? Моны Алия Сабирова белеп кайтты. Лента снизу, она сама садится. Маскировка япмалары үрәләр, кием салым тегәләр, окопта куллану өчен шәмнәр ясыйлар. Үзебезнекеләргә ярдәм хәрәкәте әгъзаләре Столбище мәдәният йортында көндә җыела. Начинали мы плетение из подручных материалов. Авыл җирлеге башлыгы эш урыны белән булыша, район хакимияте матди ярдәм күрсәтергә әзер эшкуарларны җәлеп итә. Бу тукыманың да сыйфатлысын сайларга мөмкинлек биргән. Теперь мы уже плетем не только из подручного материала. Иң элек маскировка япмаларын ни бар шуннан тегә идек. Җирле халык шелтәрләр белән булышты. Битараф булмаган кешеләр ярдәмендә тукыманы алыштырдык. Хәзер тиз кибә торган җиңел плащевка материалын кулланып тегәбез. Элегрәк маскировка япмаларын аксыл тукымадан гына ясасалар, хәзер алар төрле төстә. Яшеле техниканы каплау өчен сорысы белән пычрак корда яшеренеп була. Бүген волонтерлар хәрәкәте киң колач ала. Столбищеда 3 район буенча 8 урында эшлиләр. Мен әйтәм, әйдәгез, безнең хол зур. Беренчедән гүвәрә ата-аналар килә, балаларын көтеп утырганда, аларга мөмкинчелек алар өйрәнә, аларны үрә. Шулай концерт алдыннан да халык 1 сәгать алдан килүчеләр бар, өлкәннәр, яшьләр дә шулай бик актив катнаша. Җитештерү урыннары орта, тик материаллар җитми, тукманың 1 рулоны гына 7000 сум тора. В настоящее время у нас есть примерно 200 основ. Хәзер 200 сетка бар. Алардан япма ясау өчен 35 рулон тукыма кирәк. Бездә алар җидәү генә, тагын 28 җитми. Шулай ук тегүчеләрне, кисүчеләрне дә көтәбез. Бу ярдәм бик мөһим. Һәркем аңларга тиеш. Бу маскировка япмалары безнең егетләрне саклап калу өчен бер чара. Бу эштән читтә калмавыгызны сорыйм. Волонтерларга булышырга теләүчеләр өчен аларның социаль шелтәрләренә сылтама экранда күрсәтелгән. Лоиш районыннан Алия Сабирова, Владимир Гурьянов, Яңа Сыр каналы. Бу көннәрдә Казаннан Лисичанскига гуманитар ярдәмнең яңа партиясен җибәрәчәкләр, аны Апас якташлык җәмгыяте туплаган. Азык-төлек, көнкүреш кирәк-яраклары, кием салым, дарулар җыйганнар. 3 атна эчендә 4 тоннага якын әйбер әзерлиләр. Апас якташлык җәмгыяте җитәкчесе Марат Нуриев әйтүенчә, халык бу игелекле гамәлгә бик теләп кушылган. Кем ничек булдыра ала, шулай булыша. Бүген бу әйберләрне тартмаларга тутырдылар һәм төяп Казанның ярдәм янәшә хәрәкәте складына җибәрделәр. Аннан гуманитар ярдәмне йөк машиналары белән алып китәчәкләр. Бу хәзер һәрбер кешенең бурычы, һәрбер кешенең теләге булырга тиеш. Менә без дә моңа бик теләп инде кушылабыз. Ул менә монда бу безнең инде бик әйбәт кенә центрыбыз бар, аның белән күп кеше куллана. Без шундай белән җыйдык. Булышырга кирәк хәзерге вакытта, ярдәм итәргә кирәк. Халыкка андагы мөхитне күреп кайттым, андагы йортларны күреп кайттым, ничек андагы халык белән күп кенә сөйләшеп кайттым. Алар бөтенесе дә инде Россия белән кушылганны бик хуплап киләләр. Шулай булыйк, бердәм булыйк, бер-беребезгә булышыйк. Бүген күктә 50 мең елга бер генә очып килә торган яшел кометаны күреп булачак. Әлеге күк җисемен белгечләр койрыклы йолдыз дип атый. Шәһәр читендә булсагыз, аны бинокль ярдәмендә, ә менә Казанда Энгельгард исемендәге обсерваториядә телескоп аша күзәтергә мөмкин. Яшел кометаны Калифорния обсерваториясендә узган елның мартында гына ачалар. Соңгы тапкыр ул җир шарына бүгенгедәй безнең эрага кадәр 1нче гасырда якынлашкан була.
Атнаның 3-нче көне шундый хәбәрләр белән истә калды. Безнең чыгарылыштан соң хоккей матчы башлана. Ак Барс Казахстан барысы белән уйнаячак. Аңа кадәр рекламадан соң иртәгәгә һава торышы белән Иркә таныштырыр. Мәскәү! Заманча продюсерлык үзәге концертлар сезонын дәвам итә. Космос концертлар залы. 4 һәм 5 февраль Әнвәр Нургалиев. 19 февраль Данир Сабиров. 23 февраль Габделфәт Сафин. Барлык билетлар заманча.ру сайтында. Хөрмәтле театр сөюче дуслар, Сабир Өмитбаев исемендәге Минзәлә татар дәүләт драма театры Казанда 20 февраль Галиәскәр Камал театрында, 21 февраль Кариев театрында, 22 февраль Асинова мәдәният йортында, 23 февраль Әтнә театр бинасында. Билетлар театр сайтында. Рәхим итегез, яшь чикләве 12+. Народ, я, тут типа в 93-м. Не терпю здесь делать, С Рождеством. Сколько я вам должен за проезд? В бухгалтерии посчитаю. Фильм «Быть» во всех кинотеатрах с 9 февраля. Исәнмесез эфирда һава торышы чыгарылышым. Җөмһүриятебездә циклон хөкем сөрә. Явым-төшемнәр көтелә, температуралар шулай ук югары саклана. Яндекс погода мәгълүматы буенча көньяк көнчыгышта Бөгелмә Баулы Азнакай Әлмәттә болытлы көн кар явачак, 7 градус салкын. Төньяк көнчыгышта Түбән Кама Яршалы Алабугада аязучан болытлы кар явачак, температура 6 градус. Төньяктан Актаныш Әгерҗе Менделеевскида болытлы, явым-төшемнәр көтелми, 9 градуска кадәр суыта. Төньяк көнбатыштан Орша Кукмара Балтачта болытлы, температура 8 градус. Көньяк көнбатышта Болгарбай Чүпрәлдә кар явачак, температура 7 градус. Чистая Нурлат Мамадышта шулай кар явачак, 7 градус салкын. Юлларда бозлау һәм кар көртләре зинһар өчен игътибарлы булыгыз. Мәркәзебез Казанда болытлы, урыны белән кар явачак, температура көндез 7-9 градус салкын, җил төньяктан уртача тизлектә. Атмосфера басымы төркемеш баганасының 757 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача дымлылыгы 79%, җирнең магнит кыры тыныч. Һава торышы турында әлегә менә шулар иде, безнең каналда калыгыз.